Мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләрендә тәрбияләнүчеләр арасында Татар малайы, Татар кызчыгы 2025 муниципаль конкурсы узды. Аның максаты туган телгә ихтирам булдыру, балаларны иманлы итеп тәрбияләү, гаиләдә халкыбызның асыл сыйфатларын күрсәтү. Тантаналы чараны район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев ачып җибәрде. Мин чын күңелемнән балаларга инде уңышлар телим. Барыгызда киләчәктә дә матур булып, менә шундый милләтпәрвәр булып, үзебезнең районыбызны, үзебезнең җумһуриятебезне һәм үзебезнең телебезне, гореф-гадәтләребезне саклаучы һәм үстерүчеләр булырсыз дип ышанып калабыз. Мондый чара районда инде 5-нче тапкыр үткәрелә. Муниципаль бәйгене оештыручылар Ак Калфак иҗат оешмасы һәм район мәгариф идарәсе. Катнашучылар 6-7 яшьлек малайлар һәм кызлар. Барысы да милли киемнәрдән җитди әзерлек белән килгәннәр. Бәйге 3 этапта узды. Малайлар һәм кызлар 3 төрле бирем үтәп, беренчесендә үзләре белән таныштырдылар. Исәнмесез, дуслар, абый, апалар, мин яшим татар илендә, сөйләшим татар телендә. Әнә мәмәм булган бит. Иң беренче әйткән сүземдә мин синнән татар булганны, әти, әни, әби, бабаның татар рухы белән сугарылган, һавасы да туган ягымның. Икенче бирем сәнгать номеры. Балалар җыр, бию, нәфис сүз осталыкларын күрсәтте. Өченче бирем бөек җиңүнең 80 еллыгына багышлана. Конкурсантлар минем гаиләм герое дип исемләнгән фотоальбом, фотоколлаж тәкъдим итте. Әлбәттә инде бүгенге бәйгегә без нәкъ шушы теманы алдык. Чөнки бүген бу елны безнең бөек ватан җиңүенә 80 ел. Әлбәттә бу безнең күңелебезнең түрендә саклана торган зур җиңү һәм балаларыбыз кичкенәдән шушы туган илебезгә булган мәхәббәте аша шушы җиңүнең әһәмиятен аларга аңлатып үстерәсебез килә. Мин 6-нчы яшь балалар бакчасында 20 ел эшлим. 20 ел эшен дәвамында без балаларны күп әйберләргә өйрәттек. Татар телен саклау, татар телендә матур сөйләшергә, гореф-гадәтләрне онытмаска. Без балалар белән бу эшне бик күптән алып барабыз. Безнең һәрбер балабыз матур итеп татар телендә, саф татарча сөйләшә. Бәйге 2 көн дәвамында барды. Аның җиңүчеләре тантаналы рәвештә апрель аенда бүләкләнәчәк. Илмира Шәрифуллина, Дилназ Хуснуллина, Лилия Валиева, Азнакай телерадиокомпаниясе.